Әссәләм, достарын ейді. Баймақ қатын қыздары ифтар мәжлісі ұйыштырып, Әссәләм дин мәғрифәт газеті мұхарири шағиры Зульфия Ханнанова, философия фәндәрі докторы Гүзәл Вилданова менән осрашты. Дини басма авторлары бұл проект республиканың түрлі райондарында буласак. Біз былтыр урада айында Өфө қалаһында башкалла 200 кешелек ифтар эшләгән хатын-кызлар өчен. Быел инде без ундай ифтарларны республика масштабында да үткәрергә булдык районнарга сыгып, чөнки безнең районнарда гәзитләребездә алдыручылар бик күп. Әлхәмдүлилләh, менә әлеге мәлдә без Учалы районында булдык, Әбиәле районында, бүген Баймак районында, Мәрәс авылында үткәрдек. Халык шул тиклем иркелеп килә бу очрашуга, куанып каршылайдар һәм ян достар хымак без хушлашабыз улар очрашу соңында инде. Очрашуларның төп максаты ниндидә бу популярлык яулау яки танылу табу дигәндән түгел. Рамазан айында күбрәк саваптар яйып калайык, халыкка гыйлем өйрәтәйек, изгелек һәм яктылык нурларын таратайык дигән максатны халыктар әсәләмде күпләп ядырган урындарга сакыргастар, шул урындарга килдек. Саралы районда Әссәләм газеттен таратуга, халык арасында матбугатка язылуга тоз өлеш индергән катын-кызлар бүләкләнде. Дин, тәүфик, катын-кыз әхлагы темаларына әңгәмә корылды. Шулай ук мусулман дөньяһында киң билдәле Зәйнулла Ишан Рәсүловтың тууына 190 ел тулу уңайынан шәхестең тормыш юлы, хезмәте тураһында сыгыштар да яңгыраны. Бір урында туктап торырга тиеш түгел бит. Без халкыбызны дини яктан да, заук ягынан да, эстетик яктан да, яшь балаларны тәрбияләүгә хәтеннән дә без ныкышмалы рәвештә эшләргә тиеш бит. Һәм менә бу Әссәләмнең файдаһы бик зур, күләме дә зур, сыгарлыш һәм яратып укыйлар да. Без төрле саралар балалар менән үткәрәбез, менә буындар бәйләнешен дип үткәрәбез мәктәпләрдә. Шунда укучыларга фәһемле ошо мәкаләләрне һөйләйбез.